Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları, Toru Efir studiyasında Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılıştı. Tatarstan fermerçilari sütni sotup alu beylerinin tuben buluğuna zorlanan. Ne için sütçülük bilen şıgılanıda kirim şığımını qoplamay, devlet güçlü yardım ete. Bizning maxsus reportaj. Tatarstan iginçileri 5 milyon 300 min tonna aşılık jıgan. Kamı rayonu hujabikleri yanga umuştan eng temili ippi pişire. 499 veteranның isimleri мәңгілеші. Уйсалым ақшасына Мамадыш районында хайкел түзіле башлады. Шығарылышыбызны хава тырышынан башлайбыз. Нихayet Татарстанга жылы күннәр килде. Бүген 26 градуска кадәр жылы булыр дип фаразлый синоптиклар. Урыны белән кыска вакытлы яңгырлар. Иртәгә исә 20 сентябрь көнне Татарстан аша салкын атмосфера фронты узачак. Әмма көндез һава температурасы 23 градуска кадәр жылы булыр дип көтелә. Синоптиклар әйтүенчә, жылы күннәр атна буена дәвам итәчәк. Шулай ук фатирларда да шактый жылы була башлый. Иртәгә Татарстанда жылыту сезоны башлана. Гадәттәгечә, беренче чиратта социаль объектларда, ягъни балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, хастаханәләрдә инде жылылык белән тәэмин итү башланды. Гомумән, Татарстан башкаласында жылыту сезонына йортларның 98% инде әзер. Башка темаларга. Татарстанда фермерчилар сөтне сатып алу бәяләренең түбән булуына зарлана. Ваклап сату бәясе югары, әмма сатып алучылар ире агрохолдинглар ак алтынны башка бәяләрдән ала. Ни өчен сөтчелек белән шөгыльләнүдә кирем чыгымны капламый? Әлеге сорауга җавапны хәбәрчебез ачыклады. Фермер Ленар Латыпов һәр кичне үз биләмәләрен барлап чыга. Сыерларыма күз тимәсен, сөтне көннән көн күбрәк бирәләр ди. Булар беренче партиялар, самый акыллылар булдылар. Самый акыллылар булдылар. Бу хуҗалыкта һәр сыер көнгә 6 тапкыр сауыла. Махсус җайланма сыерның савырга әзер булуын үзе ачыклый. Төгәл вакыты юк, әмма нәтиҗәсе әйбәт. Тәүлеккә 3 тоннага кадәр сөт алырга мөмкинлек бирә. Сыерлар тыкымлы, шуңа сөтләре дә куйы. Бөтен процесс автоматлаштырылган, әмма күздән ычкындырырга ярамый, сак булырга кирәк. Югыйсә киресенчә, өстәмә чыгым булырга мөмкин. Өстәвенә сатып алу бәясе дә бик түбән. Сатып алу бәясе ул һәр вакыт түбән дәрәҗәдә. Без һәр вакыт аларга бәйле. Җитештерү чыгымнары күп, әмма табыш аз. Бездән сатып алучылар байый, әлбәттә, гарләндерә. Татарстан ярдәм итсә дә, барыбер күңел риза түгел. Биредә сөтнең литрын 32 сумнан сатып алалар. Бу әле норма булып санала. Татарстанның кайбер районнарында, әйтик Чүпрәледә 22 сумнан да азрак. Фермерлар мондый математика белән канәгать түгел. Цены на молоко от чего зависит? От рынка, сбыта. Сөтнең бәясе гомуми сату базарына бәйле. Базар шартларында кызганычка каршы намуслы булу җитенкерәми. Өчсез бәядән сатып алган сөт кибет киштәләренә җиткәнче 2 яки 3 тапкыр кыйммәтләнә. Бәяләр кую мәсьәләсе һәр вакыт актуаль иде. Хәзер вәзгыять кайбер хуҗалыкларда җитди кискенләште. Фермерлар өчен сөт җитештерү табышлы түгел. Аның каравы ул киштәләрдә кыйммәт. Без кулланучылар бәяләренең динамикасын анализладык. Әгәр 1 ел элек өлешчә эшкәртелгән сөтне 48 сумга, ә тулысынча эшкәртелгән сөтне 73 сумга сатып алырга мөмкин булса, хәзер ул 62 һәм 86 сум. Кулланучыга бәя артты, ә фермерлар өчен юк. В тех муниципальных районах, где главы муниципальных районах, зная Ихтыяж һәм икътисади шартларны исәпкә алып, эшли белгән район башлыклары проблемаларны чишү өчен юллар эзли. Мәсәлән, крестьян-фермер хуҗалыгы пайчы буларак катнашкан сөт эшкәртү буенча кулланучылар кооперативлары булдыра. Татарстанда сатып алу бәясе 27 сум, узган елга караганда кыйммәтрәк. Март ахыры апрель башында үзгәрешләр 5-7% тәшкил итте. Гомумән алганда 8 ай нәтиҗәләре буенча сатып алу бәясе узган ел дәрәҗәсенә карата үзгәрде. Шуңа күрә сатып алу бәяләре шул килеш калыр һәм тиздән уңай үсеш булыр дип фаразлыйбыз. Фермерлар әйтүенчә, әлеге мәсьәләне базар турыдан-туры дәүләт контролендә булса гына хәл итеп була. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тикшерүне башлады. Кайбер районнарда проблема юк диярлек. По Мамадышскому высокогорному
говоря, решение принято, там Мамадыш районы һәм Биектау буенча карарлар кабул ителде. Ягъни бу мәсьәлә шишелде. Шүпрәле районы буенча әлегә сөт 24 сум. Алга таба бу бәяне артыру өчен чаралар күреләчәк. Әлбәттә, дәүләт программаларда катнашырга берни дә комачаламый. Без аларны кооператив рәвешендә яклый алабыз. Әмма Шүпрәле районында сөт сыйфаты буенча да проблема бар. Бу мәсьәләне без федераль монополиягә каршы хезмәт белән бергә хәл итәбез. Татарстанның сөт базары конкурентлыкка сәләтле. Өстәвенә быел сөт сату күләме дә артты. Республика планнан алда бара. Киләчәктә кече хуҗалыклар күрсәткече дә югары булырга тиеш. без перекупщиков цена на самом деле была еще ниже, потому что основная задача перекупщиков небольшие объемы собрать. Учсыз алып кыйммәткә сатучылар булмаса, сөтнең бәясе табышлы булыр иде. Әмма җитештерүче сыйфатны артырырга һәм сөт сатуның нәтиҗәле ысулларын булдырырга тиеш. Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгы мәгълүматларына караганда, сөт сату ил күләмендә арткан. Татарстан башка төбәкләр белән чагыштырганда югары урында. Фермерлар бу табышта да чагылыр дип өметләнә. Барлык мәсьәләләр кыш җиткәнче хәл ителергә тиеш. Мөршидә Җихан, Айнур Вәли Әхмәтов, Альберт Сафиуллин, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Ә инде берничә көннән авыл хуҗалыгы тармагын санлаштыруга күчерү буенча фикер алышырга җыеналар. Ничек икәнен 21 сентябрьдә 24-сенә кадәр узачак Казан Digital Week халыкара форумында катнашучылар тәкъдим итә. Татарстанда 2022 ел цифрлаштыру елы форумда цифрлы технологияларны үстерү һәм кулланышка кертүне максат итеп куя. Форумда авыл хуҗалыгы буенча дөньяның 15 иленнән 30 меңгә якын аграрчы катнашыр дип планлаштырыла. Быел урып җыю барышында Татарстан игенчеләре 5 миллион 300 мең тонна ашлык җыйган. Гомум республика нәтиҗәсенә Кама Тамагы районы да үз өлешен кертте. Районда яңа уңыш оныннан икмәк пешерәләр, терлекчелек хуҗалыклары кышлауга әзерләнә. Кама Тамагы районыннан безнең чираттагы репортаж. Бистә икмәген халык бик яратып ала. Ашап туймаслык хуш исле икмәкне Тенеш бистәсендә яшәүчеләр генә түгел, Апас һәм Югары Ыслан районнарыннан да килеп алалар. Бинасы әллә ни зур булмаса да, икмәк төрләре күп. Халык ихтияҗына карап пешерәбез ди уңган хуҗабикә Миңниса Миннуллина. Бөтен нәрсәне пешерәбез: ак ипи, кара ипи, батон, сайка, ромашкаларны, пироглар, кастабыйлар эшлибез. Нинди спрос бар, нәрсә сорый халык, шуны эшләп кибетләргә илтергә тырышабыз. Икмәк быелгы уңыштан пешерелә. Кама Тамагы игенчеләре 1 гектардан 39 центнер иген соктырды. Алары амбарда, 20 мең гектар мәйдандагы рапс һәм көнбагыш культураларын әле җыясы бар. Терлекчеләргә дә эш җитәрлек. Бүген сыерларны кышлату өчен терлек азыгы әзерләү бара. Бертөрле культураларны полностью алып бетердек. 38 центнердан артыграк урожайны белән бетердек. Бүгенге көндә әле аласы площадьлары күп, техник культуралар безнең 20 мең гектарда мәйданда чәчелгән иде быел. 3 мең гектар рапс бүгенге көндә алынды. Урожайда шатландырырлык 26 центнердан бака бара 1 гектардан рапс. Кармалар буенча килгәндә безнең район буенча, значит, хозяйстволар, фермерлар 33 кармак единиц бер баш берәмлеккә исәпләгәндә карма җитештерелде. Һәм шулай ук шәхси хуҗалыклар бүгенге көндә грубый случай кармага исәпләгәндә 24 кармак единиц карма хәстәрләнгән бүгенге көндә. Әле булсын монда инде без учеты зенофрожа. Районда 2 зур холдинг һәм фермер хуҗалыклары эшли. Алексей Сыгановның да үз фермер хуҗалыгы бар. Ул берничә ел сөт сату белән шөгыльләнсә, узган елдан ит җитештерүгә күчә. Аның үз сәбәпләре бар ди. Молочное животноводство, в нем работы больше. Сөтчелектә эше куллар кирәк. Авылларда үзегез беләсез кеше кими. Ит өчен симерткән маллар талымсыз. Күпләп сатуда яшь үгез итенең килосын 400 сумнан бирәбез. Фермер үсеш өчен барысы да бар дип исәпли. 1000 гектар сөрүлек җирләре техникасы, дәүләт ярдәме программалары. Аларсыз ферма эше кереме нәтиҗәләре бөтенләй башка булыр иде ди. Мөршидә Җихан, Дмитрий Второв, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Кама Тамагы районыннан.
499 ветеранның исемнәре мәңгеләштереләчәк. Мамадыш районында һәйкәл төзелешенә керештеләр. Районның Комазан башы авылындагы әлеге объект Бөек Ватан сугышында һәм кайнар нокталарда катнашкан якташлары, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары истәлегенә сафка баса. Аның ачылышы кайчанга билгеләнгән һәм проектның авторы кем? Булар турында Мамадыштан Илнур Юнусов язмасы. Менә монда стена була тоштан. Бутовый каменнан ясалган тоштан. Төзүче Рашад Гыйлаҗи булачак һәйкәл һәм аның янындагы территорияның ничек эшләнәчәге белән таныштыра. Объектның урыны итеп Комазан башы авылының нәкъ үзәге клуб каршы сайланган. Шушы торак пункттан һәм күршедәге Дүсмәттән булган осталар бригадасы биредә август айы азагыннан эшли. Фундамент заливать итеп полностью теге шорный работа дип атала инде бу. Монда арматуралар белән полностью ишен ясап, заливать итеп ясап койдык менә һәм фундамент идән инде. Хәзер менә тора бара монда кладка саларга нитәбез инде. Кладка салабыз инде. Һәм менә баскычларны ясый башладык. Ну пока черные работаларны ясыйбыз инде. Насо обделочная работа башлана инде. Әлеге һәйкәл Бөек Ватан сугышында һәм кайнар нокталарда катнашкан якташлары, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары истәлегенә төзелә. Уртак көч белән шушы категориягә караучы 499 якташларының исемнәрен туплаганнар. Алар барысы да плитәгә уеп язылып, һәйкәл диварында урын алачак. Проектның авторы районның баш архитекторы Рамил Миңнеханов. Без узган ел самообложение акчасын 1,5 җыештык. Şu avulda yaşayıcı, propiskada yaşayıcı kişiler bilen 93 bin yılda indi ol. Hükümet indi, hükümetine de koşulgaç 165 bin buldu. Şunun bilen manan avulda yol salındı indi. Utlarga kış günü bitinde yolunu sistartı içinde tutuла 230 bin mine şu heykelge dip kaldırdık. Моннан тыш башка төбәкләрдә яшәүче якташлары да матди ярдәмнәр күрсәтә башлаган. Һәйкәл 8 метр озынлыкта һәм 2 метр биеклектә булачак. Стенасы кызыл төстәге кирпичтән өйләшәк. Кышка кадәр төп эшләрне тәмамлап куярга ниятлиләр. Ачылыш тантанасы 9 май җиңү көне бәйрәменә билгеләнгән. Илнур Юнусов, Аил Шайхетдинов, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Чаллыда ел сайын уза торган автосессия 2022 бәйгесе үтте. Анда төрле югары уку йортларыннан студентлар катнашты. Автоинспекторлар әлеге бәйге катнашучыларга юл хәрәкәте кагыйдәләре турында белемнәрен тагын да ныгытырга ярдәм итәчәк дип белдерде. Бәйгенең җиңүчеләре кем? Бу турыда алдагы язмада. Айнур Садриев Казан инновация университеты студенты. Ул әлеге бәйгедә төркемдәшләре белән катнашырга карар кыла. Бәйгегә бик әзерләндем, юл хәрәкәте кагыйдәләрен көн-төн кабатладым ди ул. Были переживания больше за правила дорожного движения, а за вождение переживаний никаких нет. Бәйгедә һәркем катнаша алды. Иң мөһиме тиешле категориялы йөртүчеләр хукукына ия булу, автомобиль һәм әлбәттә юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү. Егетләр өчен беренче бирем теорияны тапшыру. 20 сорауга катнашучылар 10 минут эчендә җавап бирергә тиеш иде. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүгә тест тапшыргач, студентлар үз белемнәрен полигонда тикшерде. Барысы да автоинспекторлар күзәтчелеге астында узды. В принципе, площадка не тяжелая. Биредәге майданчыкта кеше күп җыелган. Шунсы бераз куркыта, ә биремнәрне үтәү минем өчен авыр түгел. Шәһәрнең баш автоинспекторы Радик Кадиков билгеләп үткәнчә, конкурсның төп максаты студентларга юл хәрәкәте иминлеге мөһимлеген искәртү. Вы, студенты, через какое-то время получите дипломы. Сез студентлар беркадәр вакыттан соң диплом алачаксыз. Күпчелегез җитәкчедә булыр. Үзегезнең үрнәктә башкаларны да ияртегез. Әлеге бәйге юл хәрәкәтләре кагыйдәләрен белүдән тыш, безнең шәһәр иминлеге дә. Ярышлар нәтиҗәләре буенча беренче урынны Казан федераль университеты студентлар командасы алды. Димәк, алар ярышларның зональ этабында шәһәрне тәкъдим итә. Шулпан Әмири, Лилия Гатина, Татарстан яңалыклары. Татар телендә чыккан газета, журналлар бик күп төрле. Матбугат күзәтү сәхифәсе дә шулар белән даими таныштырып бара. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Сүзне карап торган журналларыбызны укудан башлыйк. Казан утларының сентябрь санындагы
Бір юлы 2 роман белән танышырга була. Беренчесе Рауль Сабырның Татарстан президенты каршындагы телләр буенча комиссия тарафыннан үткәрелгән конкурста җиңүче дип табылган Фәхрине үтереп ташладылар романы булса, икенчесен кабул итәсезме дигәнен барыбызга да таныш җырчы, баянчы, популяр көйләр авторы, пародиялар остасы, юморист һәм әлбәттә инде язучы Алмаз Хәмзин иҗат иткән. Икесе дә бик кызыклы, тормышчан һәм аерылмыйча укый торган әсәрләр. Шул ук Алмаз Хәмзиннең дөньяга карата булган фикерләре, тормыш кагыйдәләре турындагы язманы Синбекер журналында укып була. Шаяры катыш төрттіріп, төбенә тыз кыйып язылган бу монолог. Әлге хатын-кызлар өчен дип чыгарылган журналда йотлыгып укый торган тагын бер монолог бар. Ул да булса, халкыбызның талантлы композиторы Мәсгудә ханым Шәмсетдинованың күңел төпкеленнән чыккан «Дөнья буйлап инәй тавышын эзләп йөрим» дип аталган язмасы. Иҗат кешесенең күңеле нинди булырга тиеш дигән сорауга җавап бар анда. Әлбәттә инде, гаилә проблемалары, сөю-сөелү, хыянәт, нәфрәт кебек темаларга да язмалар җитәрлек Синбикәдә. Яшьләр журналы Иделдә барысы да яшьләрчә. Монда ышанмыйм, Әпипә, Микулай кебек фильмнарны төшерүдә катнашкан. Клиплар төшерүче буларак танылган режиссер Илшат Рәхимбай турындагы тәфсилле язманы да, бүгенге заманның яшь рәссамы, бик үк аңлашылып бетми торган сюжетлары белән телгә кергән Радик Мусин белән әңгәмәне дә укырга булыр иде. Без җырчылар Илһам Шакиров, Хайдар Бегичевларның кем булганлыкларын онытмаска, репертуарларындагы әсәрләрне яңгыратып торырга тиеш дип әйткән милли җанлы җырчы Руслан Закиров дигән исем белән дә шул ук Иделдән укып танышырга була. Журналда яшь каләм ияләренең иҗатына да шактый урын бирелгән. Хәзер газеталарга күчәбез. Сары төсенә хуп күрүче Шәһри Казан газетасы беренче битенә җиңелчә баш куеп җәлеп итәргә булган үзе кучсын. Сүз хатын-кыздан акча сорау дәрәҗәсенә төшкән ир-атлар һәм аларны бу хәлгә китереп җиткергән сәбәпләр турында. Кыскасы, яңа заманның өр-яңа проблемасы. Газета җитди проблемалардан да читләшеп бетми әлегә. Менделеевск районындагы Турай авылы татар мәктәбен ябу тарихын газета хәбәрчесе барып өйрәнгән. Сәбәбен бик гади генә аңлатканнар. Мәктәп бинасы авария хәлендә икән. Әйтерсең лә ул бина әлеге район түрәләренең катнашыннан башка гына шул хәлгә төшкән. Менә шундый заманда яшибез диясе генә кала. Безнең илдә үзгәрми торган ике проблема бар. Ашлык уңмаса бер проблема, ашлык ишелеп уңса икенче проблема. Ватырам Татарстан газетасы менә шул проблеманың икенчесен алгы битенә чыгарып биргән. Татарстанда быел рекордлы иген уңышы җыеп алынуы бер куандырган булса, шул уңышны үстерүчеләргә аның сатып алу бәясе бик түбән булуы тагын шөбһәгә сала. Кыскасы, амбар тулы, кисә буш. Газетадагы тагын бер кызыксынып укый торган язма Венгриядә танылган татар режиссеры Сәрдар Тахировский белән әңгәмә. Уйландыра торган, мәгълүмат алып була торган мәгълүматларны укып, дөньяга татар күзлегеннән карап яшәргә ясый дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Бүгеннән башлап безнең яңалыклар тапшыруында яңа сәхифә чыга башлый. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор, академик Искәндәр Гыляҗев алып бара. Бүген сүз драматург Кәрим Тинчурин турында. Һәм бу очраклы түгел, чөнки бу көннәрдә Кәрим Тинчуринның 135 еллыгына багышланган чаралар узды. Танылган драматург, актер, режиссер, педагог, ТССРның атказанган артисты Кәрим Тинчурин татар театр сәнгате үсешенә саллы өлеш керткән киң кырлы талант ияләренең берсе. Ул татар әдәбиятының кискен борылыш елларында иҗат итеп, аны классик драмалар, сатирик комедияләр, мелодрамалар, хикәяләр белән байытты. Кәрим Тинчурин 1887 елның 15 сентябрендә Тамбов губернасының Спас өязе Тараканова Белозерка авылында крестьян гаиләсендә туган. Башлангыч белемне үз авылындагы мәдрәсәдә ала. Аннары укуын Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсәсендә дәвам иттерә. 1910 елда Сәйяр труппасына актер булып урнаша.
1918 елда татар драма артистлары труппасын оештыра һәм җитәкчелек итә. Бер елдан бу труппа Үзәк мөселман хәрби коллегиясе сәяси бүлегенең 13-нче күчмә татар драма труппасына үзгәртелә. 1920 елда Зәйни Солтанов белән Самарада татар актерлары әзерләү студиясе ача. Аннары аның чыгарылыш артистлары белән Оренбургта Абдулла Кәриев исемендәге театр төзи. 1922 елда аз гына вакыт Ташкентта эшли. Алга таба Казанда беренче дәүләт татар театрының баш режиссеры итеп билгеләнә. 1928-29 елларда Әстерхан татар театрын җитәкли. 1929 елдан Татар академия театрының җитәкчесе һәм режиссеры була. Актер буларак Абдулла Кәриев мәктәбен дәвам иттерә. Үзенең пьесалары, рус һәм чит ил драматурглары әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә онытылмас сәхнә образлары иҗат итә. Кәрим Тинчурин драматург буларак әлеге өлкәдәге эшчәнлеген шәкерт елларында ук Муназарә, бәхәс дип аталган беренче әсәре белән башлый. Сәйяр труппасында эшләгән елларда нигездә комедияләр иҗат итә. Хәләл кәсеп, Шомлы адым, Аш гашыйк, Назлы кияү. Аларда көчле гротескка корылган төрле хәлләр һәм характерлар аркылы татар зыялыларының милләтне социаль үзгәртеп куруга һәм аның алдынгы үсешенә омтылышлары гәүдәләнә. Алга таба бу юнәлештә нәтиҗәле эшләп Кәрим Тинчурин 30-га якын сатирик һәм юмористик комедияләр, драма әсәрләре иҗат итә. Юсуф белән Зөләйха, Зар, Сакла шартламасын, Тутый кош, Американ, Нәни абый, Җилкәнсезләр пьесаларында драматург сатирасы тирән социаль мәгънә һәм масштаблык ала. Композитор Салих Сәйдәшев белән берлектә зур популярлык казанган Сүнгән йолдызлар, Казан сөлгесе, Зәңгәр шәл музыкаль драмаларын иҗат итә. Бу уңайдан шунысын әйтергә кирәк, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәр елда үзенең сезонын Зәңгәр шәл спектакле белән ача. Режиссура өлкәсендә дә Кәрим Тинчурин сизелерлек зур уңышларга ирешә. Ул куйган спектакльләр реалистик сәнгатьнең ныклы җирлегендә булсалар да, аларга чор белән бәйле рәвештә яңа эчтәлек, яңа форма төсмерләре өстәлә. Сүрәтләү чаралары төрлеләнә. Геройларның уй фикерләве, ичке кичерешләре беркадәр тизләтелә. Тамашалар музыкага, этнографик бизәлешкә, җыр бию, сатира юморга байый. Режиссура сәнгате юнәлешендә башкарган хезмәтләре татар театры үсешендә мөһим бер этап якты сәхифә булып санала. Музыкаль комедия һәм мелодрама жанрында иҗат ителгән әсәрләре татар опера сәнгате үсешенә җитди йогынты ясый. Кәрим Тинчурин атаклы драматург булу белән бергә хикәя остасы да. Әдәбиятның бу жанрында ул чын комедиографта, тирән драматизмлы әсәрләр авторы да. Аерым алганда, аның бу жанрдагы 30-дан артык юмористик һәм сатирик характердагы әсәрләре билгеле. Алар нигездә 1914-18 елларда язылып, шул чордагы газета, журналларда басылганнар. Соңрак Ак Ширбик дигән аерым җыентыкта нәшер ителгән. Кәрим Тинчурин 1934 елдан СССР Язучылар берлеге әгъзасы. Язучы шәхес культы корбаннарының берсе. Ул 1938 елның 15 ноябрендә атып үтерелә. Үлгәннән соң аклана. Кәрим Тинчуринның иҗат мирасын барлау, өйрәнү юнәлешендә байтак эшләр башкарылган. Аның әдәби эшчәнлеге турында күп санда мәкалә очерклар язылды, диссертация якланды, аерым фәнни тикшерүләр алып барыла. Сайланма әсәрләре дөнья күрде. Тинчурин пьесалары сәхнәдә куела, тормышы һәм эшчәнлегенә багышлап фәнни конференцияләр, аның исемендәге театр фестивальләре үткәрелә. 1988 елда Татар драма һәм комедия театрына Кәрим Тинчурин исеме бирелә. Казандагы бер урам һәм парк аның исемен йөртә. Паркта 2021 елда әдипнең бюсты ачылды.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.